Hayırlı kişiler barıgızga da. Темирде Лунный свет пляжында ялайтабыз. Кая дисәгез, Кемердә центральный пляжга төшкәч, үзәк пляжга. Менә безнең арткы якта порт. Портның икенче ягына чыксагыз, көнбатышка таба икенче якка чыксагыз, монда Лунный свет пляжы, монда комлы пляж дип әйтергә кирәк. Кергәндә керә торган шундыйрак баскыч бар. Шу баскычны үтәсең дә сразу комлы сулык башланайын, диңгез суында ком. Монда да менә пляжда ком инде. Нәрсәгә әйтәм? Чөнки үзәк пляжда ташлар анда. Менә бер төрек малай килде, минем дус. Әйе, тыңлыйм. Ахмет, чехаллат. Әйбәт? Яхшы? Яхшы. Менә Илдар абыйсы белән дуслашты әле монда бер Ахмет дигән егет. Шуңа бу Лунный свет пляжына килсәгез, бик әйбәт. Монда пляж каршында гына парк бар. Паркта ялайтып алырга була. Шул ук паркта юына торган сулар бар, бәдрәфләр бар, бүтән уңайлыклар бар. Аква паркта бар. İkimiz video çekebilir misin? İkimiz video açarız. Abi selfie. Selfie, ayda şakır dostunla. Ayy, kil monda degen. Davay, shuda, bazaver. Hay, birga foto qachamiz deb. Do'stlar mında. Turk moylari bilan. Shulay motor etib kina kishki 9da suv kirib yotamiz oila bilan. Keligiz, rahatin ko'ragiz. Shabizmi? Maylar, shabizmi? Da, davayte, har.